Исәнмесез, минем кадерле дусларым. Гадәттәгечә мин Хуҗа Насретдин сезне әкият тыңларга чакырам. Борын заманда ике дус бергәләшеп сәяхәткә чыгып киткәннәр. Баралар икән булар, баралар икән, елгалар аша узганнар, басуларны кичкәннәр һәм урманга килеп җиткәннәр. Урманга килеп керүләре булган, озакта бармаганнар, кинәт каршыларына аю килеп чыккан. Буларның берсе бик курыккан. Нишләргә белмичә бәргәләнгән дә янда үсеп утырган агач башына менеп киткән. Ә икенчесе үлгән булып агач төбенә сузылып яткан. Менә бер заман аю килгән дә агач төбендә сузылып яткан дустан исни башлаган. Әйләнеп йөри. Ай, мин агач миңа карый. Исни. Колагына нәрсәдер пышылдый. Ой! Аю килеп җиткән дә, агач төбендә ятканны әйләнгән, башларын, кулларын, аякларын иснәгән дә, тимичә үз юлына китеп барган. Китте. Сиңа! Менә сиңа! Курыктымы миннән? Менә шулай була ул. Аю киткәннән соң, әлеге теге агач башында утырган куркак иптәше төшеп, аннан сораган. Ай! Сиңа әйтәм! Ай! Hey! Достым, мин синең өчен шундый курыктым. Кара әле, аю синең колагыңа шыпырт кына нәрсә диде ул? Аю миңа Дустың юлга чыкканда үзеннән яхшырак булсын, бүтән куркак адәмнәр белән юлга чыкма дип әйтте. Балалар, чын дус сезнеңчә нинди булырга тиеш? Сез ничек уйлыйсыз, Минем өчен ул чын дуслык бер-берең белән бүлешү, бер-береңә булышу. Дуслык башлана елмаюдан, танышудан, матур сүздән башлана. Минем дә дусларым бар, аларның исемләре Әминә һәм Кәмилә. Без бер-беребезгә кунакка киләбез. Минем дә аныга киләбез. Аның да анысына киләбез. Дусларым күп булсын, бик рәхәт. Сезнең шундый дус, тату булуыгызга мин бик шатланам. Һәм киләсе очрашуларга хәтле сау булашам. Инде әкият тыңларга үзегезнең дусларыгызны да чакырырсыз дип уйлыйм. Сау булыгыз!